Унберенче июньдә Татмедиа җәмгыятенең Зәй-информ филиалында Зәй офыклары, Новый Зай газеталарны язучылар арасында бүләкләр уйнатуның беренче өлеше үтте. Бүләкләр шәхсән үз исеменә язылучылар арасында һәм хезмәт коллективлары арасында уйнатылды. Хөрмәтле газетабызны яратып укучылар, без бүген, менә инде сезгә вәгъдә иткәнебезчә, газетага язылучыларыбыз арасында лоторея уенын оештырабыз. Монда инде безнең 2020 нче елның икенче ярты еллыгына Новый Зай һәм Зәй офыклары газеталарына язылган зәйлеләр катнаша. Безгә инде алардан язылу турында мәгълүматны җиткергән квитанцияләр килде, аларның күчермә нөксәләре. Шулай ук без үзебезнең редакция аша килеп язылган язылучыларыбызны да әлеге бәйгедә катнаштырабыз. Шулай ук алга таба без язылу кампаниясе төгәлләнгәннән соң, үзебезнең спонсорларыбыз ярдәме белән тагын да шушындый бәйге үткәрергә планлаштырабыз. Ә бүген инде кемнең бәхте бар, шуңа бүләк булачак. Нәтиҗәдә, Зәефокларына язылган Яңа Мәлем авылыннан Ры Шәрипов электр чәйнегенә ия булды, ә хезмәт коллективлары арасында чәйнекне шикәр заводы алды. Выигрывает О, наш Заинский сахар, наш завод. Калган язылучыларыбыз алга таба да бүләкләр отарга өмет тота ала. Язылу кампаниясе төгәлләнгәч, спонсорлар бүләкләренә чираттагы лотерея уены уздырылачак. Акциядә катнашу өчен бары тик Зәй офыклары яки Новый Зай газеталарына язылып, квитанцияләрнең нөсхәсен почта аша Ялчыгол урамы, тугызынчы йорт адресына яки заев собака яндекс точка ру яки новзай собака яндекс точка ру электрон адресларына юлларга кирәк. Газеталарга почта ашылу язылу бәясе 771 сум, редакциягә килеп язылучыларга 460 сум. Ашыгыгыз, вакыт аз калды. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.